Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Бүген мен сезгә Раил Файзрахмановның Фикер йөртүчеләргә дигән китабыннан бер вагыз укып ишеттерәм. Ярату дип атала. Ярату сүзен ишетүгә иң беренче чиратта күз алдыбызга иң якын кешебезгә, хәләл җифетебезгә булган мөхәббәт хисе килеп баса. Шулай ук моңа әти-әниләргә, бала-оныкларга булган яратуны да кертергә була. Яратуыбызга менә шулардан да лайыграк зат юк дип әйтүчеләр дә табылмый калмас. Чыннан да иң нык яратуга кем лайыграк соң? Һич шиксез барыбыз да әти-әниләребез дияр. Әлбәттә дөрес, җаныбыз белән бер күргән шул әти-әнине безгә кем биргән? Әти-әниләребезгә дә, үзебезгә дә ашарга ризык, эчәргә су һәм гомумән тиреклекне кем биргән? Кемнең һавасын сулыйбыз, кем җиреннән йөрибез соң? Бу хакта уйлап караганыгыз бар идеме әле? Иман әһелләре һич тә шикләнмичә Аллаһ дияр. Бу иң дөрес җавап булыр да. Иң көчле мөхәббәт, ярату Раббыбызга тиешле. Чөнки ул гына кешелек дөньясына бар җиһанны буйсындырган. Аның әмре буенча гына көн саен якты нурларын сибеп кояш чыга. Көн белән төн алышына, һәр минут, секунд, мизгил саен аның нигъмәтләрен кулланабыз. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләне яратмыйча, тагын кемне ныграк сөяргә тиешсең без? Әмма ни кызганыч, безнең аңа булган мөхәббәтебез сүзләрдән ара китми шул. Раббымны яратам дип телебез әйтә, ләкин ул чакырганда аны искә алырга, аны мактарга ашыкмыйбыз. Көнгә 5 мәртәбә билгеле вакытларда Раббыбыз үзенә баш ияргә, рәхмәтебезне белдерергә чакыра. Әмма эшебезгә, акчага, башка илаһларга булган мөхәббәтебез көчлерәк булып чыга шул. Кешеләрнең кайберләре Аллаһтан башкаларны аңа тиңдәш итәләр һәм шул илаһларын Аллаһны сөйгән кебек сөяләр. Ләкин иман китерүчеләрнең Аллаһны сөюләре күпкә көчлерәк. Бакара сүрәсе 165 аят. Бер мисалда китерик әле. Әгәр дә без хатыныбызга, хатыннар иребезгә «Мин сине яратам» дип әйтсәк, ул ышаначакмы? Әйе, беренче әйтүдә, икенче әйтүдә һәм әле хатта өченчесендә дә ышанырга мөмкин. Әгәр дә ул булышуыбызны теләп, безгә эшләр кушса, без аны талап иткәнчә эшләмәсәк, күңеле булсын әйдә, яки башка кушмасын дип иренүебездән, аннан-моннан гына эшләп куйсак, аны һәр вакытта да мактау һәм матур сүзләр белән сөендереп тормасак, безне җибәрәсе килмәгән җиргә аннан кача-пуса барсак, башка берәү белән мөхәббәт уены уйнап йөрсәк, соңыннан исә бу гамәлләр ачыкланса, ул безнең яратуыбызга ышаначакмы? Юк, әлбәттә. Чөнки сүзебез гамәлебезгә тәңгәл килми. Без дә Аллаһны яратам дип әйтеп тә, ул кушкан әмерләргә буйсынмасак һәм ул тыйган гамәлләрдән ерак тормасак, Раббыбызга карата күңелебездә чын мөхәббәт хисләре булуы шик уята. Яратуыбыз булса да, ул бик зәгыйф булачак. Үз-үзебезне алдамыйк. Сүзебезгә тугры булыйк. Раббыбызга карата булган мөхәббәтебез гамәлләребездә дә чагылыш тапсын. Эй, иман китерүчеләр, әгәр арагыздан кем дә булса диненнән кире кайтса, шул чакта Аллаһ башка бер кавым китерер. Ул аларны яратыр, алар да аны яратырлар. Менә шулай. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, тагы бер вагызны укып сезгә ишеттердем. Фикер йөртүчеләргә дигән китаптан алынган вагызларны бүген 7нче көн укыйм. Укыган сайын укысы килә. Укыган сайын белгәннәремне сезгә җиткерәсем килә. Минем бу видеоларны сез
Контакте шилтәрендә, Инстаграмда, YouTube каналында, Телеграмда һәм WhatsAppта карый аласыз, тыңлый аласыз. Исән саулык. Белемебезне көннән-көн арттырыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.